1945 елдың февралендә Силәбе өлкәһе Сосновка районы Көршәккүл авылында яшәүче Низамовтар гаиләһенә уларның улы Гыйльметдин Низамовтың һәлак булуы турында кара кагыз килә. Германия сигендәге Гродно калаһын азат иткәндә була ул хәл. Бәхеткә күрә, үлем кагызы буш хәбәр була. Гыйльметдин Низамов Берлинде штурмлауда катнашып, адак Армәнстан менән Төркия сигендә хезмәт итеп, 1950 елдың ноябрендә тауган авылына кайтып төшә. 17 генә яшендә 1943 елда һугышка ингән ветеран Гыйльметдин Низамовка хәдәр 89 яшь. Гыйльметдин Низамов тәүге тапкыр һугышка 1944 елдың яйында Белоруссия йөрөсен алышта инә. Үсмерлектән сак сыккан 18 яшьлек егеттең хәтерендә ул көндәр һаман да бүгенгеләй һакланган. Караңгыдан киттек. Комбат строить бесте алып китте юл менән. Горосной дор дигән нигә городка. Ул город ерак түгел, караңгыдан баргач, без уже барып җитәр вакытта немецлар открыли огонь. Без барып кергәбез, немецлар оборона заниматкан обои стороны. Юлдың ике ягынан да без барып кергәбез нигә, шул ловушкага. Весь кругом үлеп беттеләр. Мин генә калдым. Аллаһым мине хактаны. Аллаһым да мен тирәнеп ураным, тирәнем, укыным, белгәнемдә. Шул миңа Аллаһым ярдәм итте дип уйлыйм инде. Мин бердән калдым бит шул фронтта. Был яуда тотыш батальон һәлак була. Авылдашы иң якын дусы Мөттигулла Вәлиев та яу яланында ятып кала. Гыйльметдин Низамовтың тугандарына килгән үлем хәбәре әле лә гаилә тарихының бер бите булып һаклана. Был мәлдә тылда уның буласак хәләл ефете Сания Шахиева яшәү өчен көрәшә. Уның тиф менән авырыган әсәһен дәваханага һалгас, 8 айлык кустыһы менән ул япа-яңгы өйдә кала. Bir ay kişiler durdum. Gündüz günü oturtalar öyle. Heydeti tutay irtengilekilerini kaytıp yoktaydı. Onların ölümünde biçme altıma bala haşlay. Min ukalemenim kişi kaytıp gitemiyorum. Teneyimde şulaydı olamda. İrtengileşlerine varan beni aşatalar. Şimdiler bütün bir günde yok da mi vuruşlar miye kırıya koşmağım. Meni kırtməkə qoşqanlar, kişini və kırməkə qoşqanlar. Meni şulay taşlandılar indi. Һугыш тамамлангас, Гыйльметдин Низамов менән Сания Шахиева бергә тормыш кора. Хәзер улар 67 ел бергә гомер итә. 6 бала тәрбияләп үстергәннәр. Улар барыһы ла җәмгыятьтә үз урынын тапкан. Башкортлардың нидәре әйтелгән, егетләр башкорт була, когда үзенең шыжырында 20 буынды белә дип әйтелгән. Шуннан шул атайым миңа әйтте, минем атайым миңа әйтте ди. Атайыма картайым, шулай бөтен нидәрде. Искә алынган атайымның нидәрен язылган атайым картайымдан. Безнең шыжырда шул баштала инде нидән. Азамат безнең картайдан. Мин 10нчы буында 11-нче буында безнең балдар. Безнең балдарның балдары уже бүтәнендә бар. Шунда ахунда машул авылда шул yerде безнең тугандар төп картайлар алып шунда яшәгәннәр. 630 ел халынган бу авыл. Безнең төп картайлар шул авылдан алып шул авылдан турып башлаганнар. 20-нче буаттың 60-нчы елдарына тиклем Көршәккүл тирәһендә Мортаза, Кәйепкол, Күзәй, Ахун исемле башкорт авылдары булган. Уларның барыһына ла Низамовтарның ата-бабалары нигез алган. Хәзер ул ерләрдә бары тик сабынлыктар һәм көтүлектәр генә. Әмма Низамовтар был ерләрдә онытмай. Йола буенча ел һайын июньдән 2нче шәмбәһендә бөтә гаилә бында йыла. Карт яугир Гыйльметдин Низамов 1902 елда улдары ярдәме менән Ахун авылы урынында һәйкәл куя. Һәйкәлдәге исемлектә уның касандыр бергә уйнап үскән баласак дуслары, яу яландарында ятып калган авылдаштарының шәрифтәре. Дөньяга имендик теләйм. Имендик халыкка татулык сылайм. Рәхәт күреп дружна яшәр кирәк. Кешегә хасты уйламас кирәк. Кешегә хасты уйлау ул үзе бер гунах.
Пермь крайында башкорттың танып, Кайпан һәм Гайнә кабиләһе вәкилләре яшәй. Гилми әдәбиятта уларды иң төньяк башкорттар дип йөртәләр. Быел Пермь крайында корылтай оештырылуга 10 ел. Чернушка калаһында был көн айканлы төбәктең бөтен районнарынан да вәкилләр йыелды. Был сараны Пермь башкортларының көн күрешен, йолаларын сагылдырган күргәзмә, шулай ук айрым нәселләрнең шәҗәрәләреннән торган экспозиция асып ебәрде. Катнашучыларга Башкортстан галимдары тарафынан нәшер ителгән күп томлы башкорт ырулары тарихи китаптары тәкъдим ителде. Ирәкте, Танып, Балыксы, Урандар тураһында басмаларды ошо кабилә вәкилләре ихлас кабул итеп алды. Тик архив мәгълүматларына таянып язылган был китаптар өлкә туган якты өйрәнүчеләрнең, тарихчыларның һәм укытучыларның өстәл китабына әйләнәсенә шик юк. В каждом томе есть родословные. И все книги этой серии написаны только на основе архивных данных. Кунактар Куязы, Барда, Уй, Чернушка райондары, Чайковский, Пермь калаһы башкортларының күргәзмәләре менән танышты. Шәҗәрәләр менән кызыксынды. Уларның һәр береһе лә үзенчәлекле. Пермь крайында ошо яктың ерле башкортларынан тыш Башкортостандың төньяк көнбайышынан сыккан якташтарыбыз да байтак. Улар ошо ергә тамыр йәгән, ошо ердә ерһенгән, үз иткән. Шәҗәрәләрдә Аскын, Балтас, Тәтешле райондары халкы менән туганлык ярылып ята. Бынан берничә ел элек крайда тамырдарыңды һәм ырыл тамгаңды беләһеңме дип аталган конкурс игълан ителгәйне. Күп гаиләләр шул сакта үз сыгышына игътибар итте. Был байрамга Куязынан гына 3 нәсел, шулай ук Башколтай, Куян һәм башка авылдардан шәҗәрәләр куелды. Автор родословной является Томас Нигаматчанов. Он является двоюродным братом моей мамы. И здесь, на этой родословной, я нахожусь вот здесь. И я надеюсь, так как мне попала эта родословная, и не просто так, я надеюсь ее продолжить, немножко усовершенствовать, где-то, может быть, и копнуть глубже, ну и распространять дальше эту родословную своим детям и внукам. Пермь крайында, Чернушка калаһында башкорт курултайы оештырдык. Ошо курултай шул тикле безнең күңелгә ята. Чөнки ул безнең Башкортстан, безнең Өфө калаһы Башкортстан белән зур бәйләнеш. Бөтен көньяк Пермь крайының районнарыннан килделәр бит инде күптәре. Үзләренең ниндәй генә әле карап алаһың. Я булмаһа кул эшләре, я булмаһа башка эшләрдә күрһәтү, выставка. Ошо бүгенге оештыру, аннан соң зур концерт бара бит инде. Барыһы ла ул файдалы. Кешеләр күреп, башкорт халкының гореф-гадәтләрен күреп, белеп, без аларга yetkirib үзебезнең эшләребезне башкорт дип, башкортса дип һөйләшәләр, башкортса бейләр, матур икән дип хурланып кешеләр рәхмәтләр әйтеп китәләр. Ул көндә бар ердә лә Гайнә һөйләше яңгырап торды. Байрамда берничә балалар ансамбле сыгыш яһаны. Улар араһыннан Чернушка калаһынан Курайсылар ансамбле барыһын да таң калдырды. Күптән түгел край корылтайының тагыла 2 тау оешмаһы теркәлгән. Добрянск районында тау оешма,
Шулай ук Гайна үҙәге барлыкка килгән. Сараның рәсми өлешендә уларның рәисләрен край корылтайы башкарма комитетына кабул итү турасында һәм башка һораудар каралды. Кыска гына вакыт эчендә күпме эшләр башкарылган. Улар изге гамәлдәр булып, төбәк корылтайы ел язмаһына язылган. Иң мөһиме бердәмлек тидәр Пермдар. Үткән ел гына Гайнеләрнең үзләренең родовой общественный башкорт оешмасы оештырдык. Тоже региональный итеп, ул региональный булса да безнең региональный курултайның составына инәләр алар. Алар как структурная единица дип әйтергә кирәк урысча әйткәндә. И менә безнең шу родовой ниләр bayramlarını, şәҗәрә bayramларын, родовой bayramlarını үткәреп, халыкны үзләренең асылына, үзләренең нигезенә кирегә кайтарырга ялып иттек. Хәзер бүгенге көндә менә Елпаших авылының менә ниләре, активистлары, Барданың активистлары, әйдәгез башкорт җыены отдельно үткәрәбез үдектә хәзер Гайнеләрнең центры, быел обязательно шуны үткәрәбез. Юбилей һәм байрам саралары күз асып йомган арала үтәлә китә. Киләсәккә югары талаптар куя улар. Был сарала Пермь башкортларын яхшы гамәлдәргә көйләгән күңел байрамы булды. Белемле еңер дигән халык. Башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙнаһайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-һыҙыҡ.rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251 73 92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.